Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галамин. Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Аллаһы Тәгалә адәм баласына, безгә, мөселманнарга, иман китерүче кешеләргә корбан чалырга куша. Безнең инде тиздән Корбан бәйрәмнәре җитә һәм без шушы зур бәйрәмгә, корбан чалуга әзерләнәбез, Аллаһы Тәгаләнең әмерен үтәр өчен, Аллаһы Тәгаләне бездән риза итәр өчен. Әлбәттә, корбан чалу бездән зур көч таләп итә, матди яктан да, рухи яктан да. Мәсәлән, матди якка килгән вакытта, әлбәттә, корбан сарыгын сатып алырга кирәк. Ә инде рухи якка килгән вакытта, безнең күзебез, күбебезнең күңеле нечкә. Без сарыкны алып, аны чалырга, ничектер элеп тунарга, аны туналган килеш күрергә йөрәгебезгә бик авыр кабул ителә бу хәлләр. Шуңа күрә дә без шушы үзебезнең рухи яктан аны жәлләвебезне җиңгеп, Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен моны эшләргә тырышабыз. Мөхтәрәм кардәшләр, корбан кирәкме соң, кирәк түгелме? Ислам дине буенча, әгәр дә кешенең корбан чалырга мөмкинчелеге бар икән, бу инде көмеш белән 600 грамм көмеш, чама белән 20 меңнән әз генә артыграк акча ул, шушы суммадагы акчасы булса, аңа корбан чалу мәҗбүри була, ваҗиб. Димәк, монда сорау бармый, чалыргамы, чалмаскамы, ничек эшләрмен икән дип, бу кеше өстенә йөкләтелгән вазыйфа. Менә шушы корбанга карыйк әле җентекләбрәк. Нәрсә икән соң ул корбан? Мөхтәрәм кардәшләр, корбан ул яратуның символы. Менә мин аны шулай дип әйтер идем. Чөнки әгәр дә, мәсәлән, син кемнедер яратсаң, син шул яраткан кеше өчен яки зат өчен нәрсәнедер корбан итә башлыйсың. Мәсәлән, син яратасың машиналар. Син шушы машиналарга вакытыңны, акчаңны корбан итәсең. Димәк, синең гаиләң өйдә утыра, ә син машиналар белән. Яки син яратасың гаиләңне, һәм син эшеңнән иртәрәк кайтасың гаиләң янына, корбан итәсең шушы эшеңне. Менә бу кемнедер ярату нигезләнә корбанга. Ә Аллаһы Тәгаләне яратуыбыз безнең нинди корбанга нигезләнә соң? Менә үзебезгә шундый сорау бирик әле. Без Аллаһы Тәгаләгә ышанабыз дибез. Аллаһы Тәгаләне яратабыз дибез. Әмма аның өчен нәрсә корбан итәбез? Без аның өчен нәрсә эшлибез Аллаһы Тәгалә өчен? Әллә менә шушы ышанабыз, мин аңа ышанам, үземчә дога кылам дип әйтү белән генә чикләнәбезме? Мөхтәрәм кардәшләр, Адәм галәйһиссәламнең ике баласы Кабил белән Хабил нәкъ шушы корбан аркасында тавышланалар, бер-берсеннән көнләшә башлыйлар. Хабил хайваннар асрый торган була һәм Аллаһы Тәгаләгә ул үзенең хайваннарыннан иң яхшы, иң әйбәт хайваннарын сайлап корбан китерә. Ә Кабил үстерә торган була үсемлекләр. Шушы үсемлекләрнең инде чери башлаганын, Җүгешен, кирәкмәгәнен ул Аллаһы Тәгаләгә корбан итә. Әлбәттә инде Аллаһы Тәгалә кабул итми. Һәм Кабил Хабилдән көнләшә башлый. Нишләп әле ул аныкын кабул итте, ә минекен кабул итмәде, ди. Ул менә шушы корбанның асылын аңламый. Аллаһы Тәгалә яхшыны гына кабул итә дигәнне. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Инналлаһа таййибун ла якбалу илля таййибан. Аллаһы Тәгалә чиста пакь ди һәм бары тик чиста пакьны гына кабул итә ди. Һәм ул Хабилне гаепләп, ул гаепле, мин гаепле түгел дип, аны мөхтәрәм кардәшләр үтерүгә кадәр барып җитә. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр корбанның иң яхшы өлешен, иң әйбәтен Аллаһы Тәгаләгә багышлауны күрсәтә. Ә хәзер карыйк Ибраһим галәйһиссәламнең тормышын. Аллаһы Тәгалә Ибраһим галәйһиссәламне гомере буе сыный. Ул аны Халилур Рахман ди. Ягъни Аллаһы Тәгаләнең дусты ди. Ибраһим аләйһиссәлам Аллаһы Тәгаләнең дусты, якыны булыр өчен күп сынаулар үтә. Аның гомере буе корбан. Ул үзенең туган ягын ташлап китә, корбан итә. Ул үзенең хатынын, баласын корбан итә. Ташлап китә аларны Мәккә шәһәрендә. Аллаһы Тәгаләнең әйтүе буенча, ул болай гына түгел. Һәм Аллаһы Тәгалә аны тагын сынар өчен, шушы балаңны, Исмәгыйльне, чал миңа корбан итеп, ди. Һәм Ибраһим галәйһиссәлам шушы сынауны ахырына кадәр үтә. Пычакны үзенең баласының муенына куеп, ышкыганчыга кадәр үтә шушы сынауны. Әлбәттә инде, Аллаһы Тәгалә кешенең үлүен теләми һәм пычак кисмәс була. Исмәгыйль галәйһиссәлам исән кала, Ибраһим галәйһиссәлам шуның белән сынала. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, яратуны сынау. Яраткан затың өчен син нәрсәне корбан итә аласың? Менә шуны күрсәтә бу, мөхтәрәм кардәшләр, корбан. Ә хәзер инде үзебезнең заманыбызга, вакытыбызга кайтыйк. Аллаһы Тәгалә өчен без нәрсәне корбан итәбез? Күп кешеләр әйтә, мин картайгач намаз укыйм ди. Менә, мөхтәрәм кардәшләр, шулай дип әйтү, гомеребезнең инде бер нәрсәгә кирәкмәгән вакытын Аллаһы Тәгаләгә корбан итәм дип әйтү булмый микән? Бу теге Кабилнең черегән юеш үсемлекләрен Аллаһы Тәгаләгә корбан китергән кебек булмый микән? Йә булмаса, сәдака биргән вакытта. Менә хәзер бөтен әйберләрне алып бетерәм, шуннан калса акча, сдача калса, шуны бирәм. Бу да, мөхтәрәм кардәшләр, калган әйберне, кирәкмәгән әйберне Аллаһы Тәгаләгә корбан итү булмый микән, әгәр калса әле ул? Йә булмаса, без кайчагында әйтәбез, Я Рабби, миңа шушы эшемне уңышлы итсәң, мин сәдака бирер идем, мәчет төзетер идем, дибез. Бу да, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә каршында алдау килеп чыкмый микән? Ягъни, син омтыласың байлыкка, шушы байлыкны алыр өчен Аллаһы Тәгаләне, русча әйтсәк, шантажировать итәсең. Менә мин шундый изгелек кылам, әгәр дә син миңа шуны бирсәң, дип. Мөхтәрәм кардәшләр, менә бу да үзенә күрә безнең дөрес булмаган корбаннарыбыз. Ә мөселман кешесе үзенең, мөхтәрәм кардәшләр, бөтен гомерен корбан итә Аллаһ Тәгаләгә. Мөселман кешесе үзенең яшьлеген корбан итә. Аллаһы Тәгаләгә багышлый, дини гыйлем ала, намаз укый. Төннәрен клубка барасы урынга ул тәһәҗҗүд намазларында үткәрә. Яшь егет үзенең яшьлеген корбан итеп, кызлар белән типтерәсе урынга өйләнә иртә, балалар табып, гомерен гаиләгә багышлый. Яшь кыз та үзенең матурлыгын бөтен кешегә күрсәтеп йөрисе урынга, шул яшьлеген корбан итеп, матур итеп яулыклар бәйләп куя. Эшләгән кеше дә, мөхтәрәм кардәшләр, әллә нинди зур-зур табышлар китерә торган хәрәм эшләрдә эшләмичә, ә Аллаһы Тәгалә бәрәкәте булсын дип биргән хәләл, бәрәкәтле эшләрдә эшләве аның менә шушы зур-зур табышларны корбан итүе түгелме? Мөхтәрәм кардәшләр, менә кеше үзенең бөтен гомерен Аллаһы Тәгаләгә корбан итә ала. Шуңа күрә корбан сарыгын чалган вакытта без сарыкны чалдык та, хәзер инде элеккечә яшибез дип уйларга кирәкми. Мин сарыкны корбан итеп китердем. Һәм Аллаһым, Раббым өчен тагын мин үземнең нинди бик яхшы әйберләремне корбан итеп дингә файда китерә алыйм икән дип уйларга кирәк. Менә шулай иткәндә безнең сарык чалуыбыз, корбан чалуыбыз, ул, мөхтәрәм кардәшләр, дөрес булыр һәм Аллаһ Тәгалә каршында да кабул булыр. Вәссәламү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.